Esenlermisiz dostlar? Xayrli kishlar, qadrli do'stlar, tomoshachilar, televizor qarovchilar, bizni internetda qarovchilar. Biz sizni Ayda Shoyard SHTK Totar ligasining shirik finalida ko'rishga bek shodmiz. Haminde shirik finalning 3-ulushida qatnashalar. Boylar sobasi, soba yigitlari. Mamadish, 5 barmoq. Haminde Krashener Jilma komandasi, Kulturный центр имени Якова Емельянова. Bu 3 komandadan ikkisigina Eurofinalga chiqarga tegish. Onda chiqar uchun yilmaya turgan smaylik jiyirga kerak. Kimning yilmayular ko'proq bo'lsa, shu jingdi. Bugun bizning ikki bayki salamlaw ham improvizatsiya. Haminde kim bu chiqishlarga natija qo'ya, bizning juri a'zolari adaga tanishib ketdik. Birinchidan endi talantli jurchi, блогер, вайнер, Лилия Хайруллина. Телерадиоведущий. Интертипли олып барушы. Дуслар, Айваз Садыров. Bütün Dünya Tatar Yaşları Forumu reisi Linariya Muslumova. Әлбәттә инде безнең шулай ук яраткан җырчы, моңлы җырчы Илназ Сафиуллин, бик шат сине күрергә. Хаминде достар, Ayda Shoyardның жюри составында беренче тапкыр Татар КВН лигасының легендар уйнаучысы, юморист Сирень Байрамов. Жюри a'zolari әзер, tomoshachi siz әзерме? Хаминде командалар традиция буенча biz булдырабыз. Birinchi komanda. Әзер. Qarşı alabız. Soba rayoni. Soba yigitlari. Soba yigitlari, Soba rayoni. Nishik kayflar yigitlar? Samsiz aybat. Nishlab sizning komanda bir qizda yo'q? Потому что biz Soba yigitlari. Anlaşıldı. Rahmatlaringizni kimga bildirasiz? Birinchi shoqda rahmatlarni Minixanov Rais Nurg'aliyevga ham bizning Agroklio direktorina Bekmuhamedov Zakirjon Minimulishga. Zo'r rahmat. Jingirga әзерме yigitlar? Hazır. Aydagiz olg'a! Soba rayoni, Soba yigitlari. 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 Qarshi olamiz. Xayrli kech do'stlar, sahnada sobalar. Birinchidan, barliq xotin-qizlarni o'tgan 8-mart bayrami bilan qutlaymiz. Yigitlar, ikkinchidan, organizatorlarga rahmat, o'yinni 9-mart kuni qo'yganga. Shashaklar ushsizroq chiqdi. Yangiliklarga ko'chik. Bu yil Sobada shubni ayrim jiya boshladilar. Yondiratan shublar ham pishga siyman shublar. Qolganlari tovuqlarga.
Күптән түгел Сабада беренче спа салон ачылды. Айрат барып кайтты. Айрат, сөйлә, ничек анда? Егетләр! Пиявкалар вообще тәмсез. Менә анчаусла тәмле. Баршағызға сәлем. Тубануш Фәни апа угыз суйған. Итін сата 280 сымнан ғына. 2 бүтін алған кішіге үпка бауырларын былай ғына берем дейді. Интернет нашар, шуңа күрә 63 кәбіткән номерға шалтыратығыз. Тон телефонма чыктыммы? Нәрсә инде бу? Интегрированная реклама. Хәзер иң мөһим яңалык. Сабада официаль рәвештә коронавирус бетте. Менә бит, дөрес әйтәсең. Кимаскынны теләш егете. Мин теләш егете түгел, мин Сабаныкы. ПЦР тест күрсәтер кайдан икәненне. Кстати, коронавирус дигәндә, бөтен Россия коронавируска каршы вакцинироваться итә. Безнең сабалар үзләренчә дәвалана. Игътибар экранга. Шәкереп, самакка эчеп, сасык ашап. Это бер сирләт ими. Поняла? Син менә моңа ышанасыңмы инде? Ничек инде ышанмаска? Как-никак Саба сәламәтлек җитәкчесе. Кадерле дуслар, сезнең каршыда йөрәкләр янсын, тик трамвайлар гына янмасын. Музыкаль премия лауреаты Ильяс Мухаммедшин. Ял җиткәч мәхәббәт уяна, ләкин мула безгә кычкыра. Никаких вечеринок, яшен суга, сиңа скотина. Сен вообще башың киттеме әллә? Җиттеме юкмы сиңа? Мен әйтмә, синче март көне шәшәк сатучыларга әйт. Соңгы уенда бер жюри әгъзасы шундый сүзләр әйтте. Игътибар экранга. КВНда кызан шакашы уйнаганы юк, ләкин унисы килә. Берәр команда чакырды дим, башлар җитсәйнеме? Башлар җитсәйнеме? Башлар җитсәйнеме? Сабаларның башлары җитә. Шуңа күрә, Ринат абый, сезне сәхнәгә чакырабыз. Ринат абый, сез бит блогер. Хәзер контент төшерәбез. Әзерме? Әйдә киттек. Ринат абый, әфәрин. Хәзер сез официальны Саба егете. Шуңа күрә бездән сезгә кичкенә генә бүләк. Ник, нәрсәгә соңга Саба гербе? Маша салып куйыр, хорошо пахнуть будет. Хөрмәтле милләттәшләр, белгәнегезчә, Татарстанда 2021 ел Туган телләр һәм халык бердәмлеге елы дип игълан ителде. Һәм без бу чарада читтә кала алмадык. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык картлык көнендә. Аныкларын сиңа рәхмәт әйтсә. Матур итеп, туган телендә. Поняла? Сезнең каршыда Саба егетләр иде. Туган телебезне саклыйк.
Соба егетләре, Саба районы. Барлык игътибары жюри әгъзаларына нинди нәтиҗә куябыз Саба егетләренә? Сирень елмая, Лилия елмая, Линария, Ильнас елмая һәм Айваз елмая. Беренче чыгыштан соң 5 елмая торган Смайл, шулай ук Айваз, әйдә синнән башлыйбыз. Чөнки менә син бит беренче командага моңсу Смайл куясың. Әйе, гадәттә мин беренче командага моңсу Смайл куям, чөнки менә хәзер мин әйтәм, буларга әйбәт Смайл куйсам, алдагы командалар алардан начаррак чыгыш ясасалар, дөресрәге алардан яхшырак чыгыш ясасалар, мин үземне үзем уздыра алмам диеп. Шуңа күрә бу очракта егетләр, менә сезнең чыгышыгыз миңа ошады. Сезнең чыгышыгыз динамика ягыннан да, юмор ягыннан да, һәм иң мөһиме менә сезнең командагызның стиле, ул да булса шундый теге русчалатып әйткәндә невозмутимый юмор. Үзегез җитди, ләкин шушы җитдилек аша нуктасына бәрә торган юмор җиткерәсез. Менә шушы стильне саклап калыгыз, сезне зур үрләр көтәчәк Алла бирсә. Рәхмәт Айваз, Илнас. Егетләр, команданың 5-нче әгъзасы булып, менә бу видеода булган абзыйны да шакырыгыз әле, вживую күрергә. Ул Алай дисәң, Ринат та бик әйбәт күренә алар белән. Бик матур булды биюгез, һәм инде рәхмәт чәчкәләрегез өчен. Уен буе елмаеп утырдым, бик ошады, рәхмәт. зур рәхмәт Лилия. Иптәш Байрамов. Ну, мен просто дурак түгел Собаны батырага. Менің бұл республикада яшайсы бар бит әле. Yok, шынап әйтәм, бик ошады егетләр. Шәп. Молодцы. Зур рәхмәт, егетләр, афарин. Озатабыз сезне сәхнә артына. Һәм инде дәвам итәбезме? Әйдәгез, чакырабыз сәхнәгә 5 бармак Мамадыш КВН командасы. 5 бармак КВН командасы Мамадыш шәһәре. Ничек кәефләр? Яхшы. Команда сез 4 нишләптер, хотя бармак 5 нишләп алай ул? Ну, беләсеңме, вот менә тормыш шулай бара. Кайдыр кемне дә булса кисергә кирәк. Шуңа күрә вот менә без редактора кискәннән соң вот менә без 4 генә калдык. Ага, аңлашылды. Берегез тавышта утырадыр инде, шул бармакты, музыканы кушып. Әлбәттә, вот менә ул тавышта утыра. Менә ул тавышта утыра, мин тавышны вообще юалтты бай, даже бүген көндә дә андай бейтергә була. Әйе. Ярый, тагын бер сорау, менә Ленар, син бит инде ничәнче ел уйныйсың Айдашер? Ничә ел булды әле? Ну, монда булды 5 ел. Быел 6-нчы ел була инде. Но бит миңа әйттеләр бит, яңа кешеләр белән танышырга кирәк дип. Момаштан. Таныштыр әле. Менә бу име Момадышныкы. Менә бу Момадышныкы. Менә бу Момадышныкы. Алар белән әле мин үзем дә әле соннан уен эчендә танышырмын дип санап калам. Ярый, рәхмәт. Һәм инде соңгы сорау. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Ну, әлбәттә, беренче рәттә Момадыш халкына, инде Момадыш халкында инде безнең үзебезнең хөрмәткә яраткан Момадыш главасы Анатолий Петровичка, һәм инде безгә вот ярдәм итеп җибәргән Шәтче авыл җирлеге вот менә башлыгы Валерий Васильевич Шириков, менә койнар вообще респект, сәлам. Барып җиттек Валерий Васильевич. Олай берсе кайтачакбыз, вот менә шуннан бәрәңге утыртырга по-любому сезгә киләчәкбез. Рәхмәт бик зур булышканыгыз өчен. Һәм инде 5 бармак. Сез әзерме? Әзер! Әйдә. Килдек сезгә Мамадыштан. Аска кийдем яңа штан. Әгәр перигар исе килсә, димәк Мамадыш бүген сәхнәдә. Киттек, дуслар! Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда Мамадыштан 5 бармак командасы. Сез мине хәтерисез бит. Ну, хәтерисез. Ну, ярар, игътибар экранга. Менә шушы экранны мин генә сатып ишәргә могу. Ну, әйе, безгә жюри әгъзалары әйттеләр,
Мамадыштан яңа кеше белән таныштыра кирәк дип. Шуңа күрә каршы алыгыз. Руфина. Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд. Между прочим, ул көтүче. Руфина, син нәрсә көтәсең? Сафилнең аерылганын. Көтүче. Ну ладно, безнең ичәдән бер кадр бар. Давайте каршы алыгыз. Ильфат. Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд. Ильфат, син ишисең? Anlaşılmış tabii. Şaştık kiptiren bir. Понятно. Между прочим, Ильфат безнең священник. Но ул үзе генә йөрмәй. Энекәше белән кош алыгыз. Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд. Михаил. Менә дигән хәзрәт. Ну, сезнең өчен яңа йөзләр, иске мәзекләр. Хәзер кайфуем, погнали! Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что... Әйдәгез танышыйк. Мин Ильфат. Мин Мамадыштан. Казанда энергияда укыйм. Чөнки Мамадышта энергичный кешеләр кирәк. Беренче миниатюра. Күз алдырызга китерегез. Татарча Гарри Поттер. Гарри, матур нишисең син? Көрмисеңме яңадан белән сөйләшәм. Зәйтүнә Ибрагимовна, актанышка. Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что все прошло. Между прочим, Мамадышта мине Питашок дип йөртәләр. Потому что Казан белән Мамадыш уртасында Питашокта мин тотам. Икенче миниатюра. Без бөтенебез белгәнчә көз көне җиткәч, бөтен кошлар җылы якларга китә. И вот безнең Мамадыш тавыгыбыз күкәйләрен сатып, путевка алып җылы якларга китте. Посадка на рейс Мамадыш Дубай началась. Тавык балык, тавык балык, тавык балык. Гафу итегез, сездә мраморный шилли юкмы? Юк. Ну ладно. Кстати, меню буенча менә бу нагиз ул нәрсә ул? Сез әбигезне хәтерлисезме? Юк. Кстати, менә дигән ризык рекомендую. Тавык балык, тавык балык. Ладно, тәрәзә нәрсә микән монда? Ну, бу бюджетниклар, конечно, шок аттыралар. Горький вкус твоей любви меня убил, теперь без сил, а ты змея пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что все прошло. Хәзер дуслар, ахырдан нәрсә битәс килә. Менә без биш бармак командасы вот, менә чыгыш ясыйбыз сезнең өчен ахыр тапкыр. Динар абай, без бит дүртәү генә, ничә бул биш бармак? Ну, чөнки вот менә кара. Руфина ул ниме? Атсыз бармасы мошы. Чөнки синең атың бармы? Әлбәттә юк. Ну, атсыз бармак. Нә бу шәнти бармак? Һәр бер җиргә бире. Ә син безнең урта бармак. Anladım. Потому что uzunmu? Yok, потому что тоже киремен җиргә бурныңны тагасың. Синең өчен биш бармак амасы игътибар өчен рәхмәт. Биш бармак Мамадыш шәһәре. Сирень елмая. Лилия Мансу Смайл, Ленария елмая. Илнас шулай ук елмая һәм Айваз Мансу Смайл. 2000 су. Икесе елмая. Менә шундый нәтиҗә. Ниндер сүзләр бардыр. Сирень. Менә шуды. Мин собаларга бер сүз әйтмәгәч, Мамадышларга нәрсә дип әйтим инде. Молодцы, балык тотарга киләм җәй көне.
Мен сізге мына матур смайл қойдым. Егетлер, сіз өзіңіз қарағыз енді. Мен яратмаймын мындай смайлар қойырға. Мұңсу болған. Тек, нәрседір жеті бітмәді. Дұрысыгін әйткені. Менә дикция бойынша дағын әзірәк тегі аңлашылмаушылықлар болды. Шоңа көрі дикция үстінде әштерге. Менің ойлайымша әзірәк. Мен шулайрақ қабыл еттім. Келемәгіз зинғар. Рахмет, Лилия. Рахмет, Илнас. Мамадыш командасы ул бит инде безнең легендар команда һәм нәрсә җитеп бетмәгәнен алар үзләре дә миңа калса бик яхшы беләләрдер дип уйлыйм. Менә бу билге дөресен әйткәндә бик зур натяжка белән булды. Дөресен әйткәндә. Тавышың терелсен. Шу, һәм сез яхшырак та булдыра аласыз. Без моны барыбыз да беләбез. Уңышлар. Рахмет, бик зур. Ленария. Үз дулкынындагы кешеләр дип шундыйрак кабул иттек. Ничектер сез үз тормышыгыз белән яшәдегез сәхнәдә. Без бераз үз тормышыбыз белән шундый яхшырак булдыра аласыз. Рахмет, бик зур. Һәм инде Айваз, шулай ук моңсу смайл. Сез үзегезнең команданы безнең ширек финалга чакырга, гомумән менә шушы яңа лигага чыкканда алуыгызны сорадыгыз бит, хәтерлисезме? Һәм без чыннан да әйдәгез чыгыш ясап карагыз, без сезгә шанс бирәбез дидек. Һәм кызганыч әлегә менә хаталар өстендә эшләү юк дип саныйм мин. Бу Ленар бәлки сиңа гына бәйле түгелдер, бәлки команданы һаман бер үзең үстереп бару, тартып бару, гел яңа персонажлар кушу авырдыр. Әле бу соңгы сүз дигән сүз түгел, әле тагын бер команда чыгыш ясасы бар, әле импровизация. Шуңа күрә сиңа бер ял итеп алырга киңәш итәм, бер башыңны ял иттереп алырга киңәш итәм. Чөнки булай гына синең белән хушлашасы килми. Бу уенда сезнең матур итеп хушлашуыгызны телим мин. Шуңа күрә менә тагын шушы бүгенгә көчеңне җый, уңышлар. Рәхмәт, Айваз, җылы сүзләрегез өчен. Шундый нәтиҗә. Озатабыз сезне сәхнә артына. Һәм инде дәвам итәбез. Әйдәгез дәвам итәбез. Көрәшчәннәр җыелма командасы каршы алабыз. Дуслар, бердән-бер команда Татар КВН лигасында. Алар ураза тотмыйлар, алар великий пост тоталар. Көрәшчәннәр КВН командасы. Сәлам, дуслар. Арулармысыз? Әйе, саумысыз, исәнмесез? Дуслар, менә сез бит дүртәү идегез. Кая кызыгыз? Безнең Лия бүгенге көннәрдә гастрольләрдә ул. Аңлашылды. Эш инде, әйме? Бу хобби. Или бу да эшме? Бу да эш, ул әйтте, полуфиналга киләм диде. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне эшмәкәрләр Раджиф Анатольевич Ивановка һәм Александр Алексеевич Романовка белдерәбез. Шулай ук Яков Емельянов исемендәге культура үзәге директоры Белоусова Людмила Даниловнага. Зур рәхмәт сезгә. Көрәшчәннәр әзерме җиңәргә? Әзер! Алайса алга китте! Исемнәр урыс, сөйләшәләр татарча. Кемнәр алар? Көрәшчәннәр! Йомырка буйлар, бәйрәм итеп туймыйлар. Кемнәр алар? Көрәшчәннәр! Егетләр, 8 мартка креативный бүләк бирәбез дип сөйләштек. Нәрсә бүләк иттегез? Мен магнит бүләк итте. Ник? Ачкышын сумкасыннан таба алмый интегә, хәзер махым таба. Син нәрсә бүләк иттең? iPhone. Кая инде монда креативность? Китайский! Каралы, син үзең нәрсә бүләк иттең соң? Мин үземнекенә наручник бүләк иттем. Егетләр, рәхәтлеген белсәгез, өйдә бәйләп калдырдым, үзем сезнең белән монда басып торам. Каралы диме, син безнең пародист бер пародия күрсәт инде әйдә. Күз алдына китерегез, Айдар Галимов яңа ел кичендә салют җибәрә. Салют. Салют. Салют күрше. Шәмгүлдән. Салют. Салют. Кадерле дуслар, сезнең белән минем райдерны үтәдегезме? Нинди райдер, нәрсә сөйлисең инде?
мен сізге айттым, біздің отбивкаларда Вадим Захаровның жырлары болырға тиіш дедім. Болды ма? Флешкаға сыймады. Нендей флешкаға? Биш флешкаға сыймады. Андан мен сізге айттым, менем гримеркада священник тұрырға тиіш дедім. Болды ма? Нәрсеге енді сеңа священник? Сіз көрдіңіз ме? Аршадан менде қызлар келді. Вдруг нагрешу. Егітлер, кайып шап вақытта түшіргіз әлі мені йылдызды жюри алдында. Сен моңқам олай. Телефонға түшіргіз дейім. Рахмет, братан. Вампир татар кішісінің қанын іше. Сен ауыртмадым әлі? Yok, наоборот рахат. Бүгін хиджамыға барасы болмай. Көз алдығызға кетіргіз Илназ Гарипов умарталыққа ішке орнашқан. Илназ, шағы бітірділер бетінде, түтініңі шығар енді, От бұлай біздің шабылды ша. Ғұмыр бойы көтуші болып ішлеген әтті өз вазифаларын малайына қалдыра. Әтті мен келдім. Ишетәсің ме? Ирақта бір сарық бәкәйлей. 3 килограмм 56 сантиметр. Әтті, сен ішлеп мен туғандағы параметрларына айтасың. Олам, шушы шыбырқы білән ғұмырым бойы күту күттім. Мен аны обырлы шәшіннен өрген едім. Әбей тұрымды алай деп айтмайынды. Олам, мен шушы шыбырқыны сеңа қалдырам. Қабыл етіп ал. Yok әтті. Ал. Yok әтті, ал алмайым. Ал, олам. Ал алмайым әтті. Ал дем мен сеңа. Ал алмайым әтті. Неге алай сәттіге өгізді бұлағына қуып келінді? Яры әтті. Ойманығыны ұрса смотри ана. Қаралы, Леха, сен бір нәрсе сезмәдің ол? Yok. Біздің беті лие yok. Қара-қара, өзі де шалтырата бұғай. Егітлер сәлем. Қызғанша қаршы бұл ойында ойнай алмайым. Бір артист мені концертларында шоу жасарға шақырған еді, шоңа көре ғафу етәрсіз енді. Ли, давай. Бар сен жырлы тұр, қамин жігітлер арна өзім шағын. Қазір жігітлер. Сәлем, Қазан! Нәрсе Рифат абай, бұлышасыз ма бізге? Әйе, бұлышам. Менің ұстазыма бағышланған жырым бар. Жырлап көрсетейін бе? Егіз, давай. Кеттік. Тәрізеден ялғыш қына сені көрдім. Балта тұтып туған күнге келіп кірдің. Дүп-дүп етіп тибе қазір менім ерек. Шундай матур туған күнге сені керек. Құшақлашып ұфтанманы алар жырлый. Нишләдің сен аңламайым салават табый. Ғымыр бойы ярат әлі сен Рифатны. Қоя әлі кетір мұнда шул балтаны. Сиңа да балта керек ме? Қозан! Дайте жума! Дайте жума! Қозан! Пошел налево! Опять пошел налево! Вместе! Ты прости меня, моя королева! Так, Радик,
Если что, Салават абайның иң яхшы укчысы мин. Кышыткан шымшығы. Сен білесің мен Салават абай белән дуслашыр өчен нәрсәләр эшләдем? Нишләдең инде? Беренчедән өйләндем, чтобы вопросов не было. Ну, вопросы все равно остались, конечно. Икенчедән, Салават абай миңа үзе встречный шаг ясады. Настоящий мужик. Алып кил монда ул, топор войнаны. Күмеп куябыз дей. Күмдегезме соң? Утопили. Радик? Радик, синең стадион жиганың бармы? Әлбәттә, мен стадион жиганым бар. Мин кичә пазл алган идем, стадион. Җыярга булышасыңмы? Давай, я опытный в этом деле. Егетләр, без хәзер йолдыз бит инде. Шуның турында бер җыр туды. Безне хәзер күрсәтәләр бик яшьтә янвадан. Безгә хәзер башкача карый чибәр кызлар. Авылдан узганда атлыйм ғарур ялдас кебек. Ләкин әти аңламый бит моны мәкерәк ди. Чистар табзарны түктин тиресне, ашатса ярына чыгар үгезне. Yıldızım sil bile. Hürmetli yıldızlar, səhnədə balqığız, lakin avluğa qayıtıb buluşurğa unutmağız. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Крәшеннәр җыелма командасы. Нинди смайлар куябыз Крәшеннәр җыелма командасына. Барысы да елмая торган смайлар. Рәфәрин, дуслар, рәфәри котлыйбыз. Айваз. Шуны сиздем, залга Салават абай кіріп отырға командалар, менә шушы команда тағы да әйбәтрәк уйный башлады. Тағы да шәбрәк китте. Шуңа күрә Салават абай, сез бөтен уеннарга килегез әле мөмкин булса. Бөтен команда ялт иткән уйнаячак. Классик КВН жанры буенча барасыз егетләр, бәреп кирдегез. Планканы туттыгыз, икенче уенда беренче уенны тагы да өстәп уйнадыгыз. Үсешегез бүген тагы да яхшырды. Менә шушы планканы сакласагыз, сезне көтә зур киләчәк. Зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Илнас Сафиуллин. Моны ничектер теге әйтәм, ләкин расслабляться итәргә ярамый. Чемпион булырга менә дигән шансларыгыз бар. Молодцы. Минем уйлауымча, чын КВН менә шушындый булырга тиеш. Бер сүзсез шәп, молодцы, динамика, артистизм, һәр нәрсә бар. Бик шәп булды. Рәхмәт. Рәхмәт. Сирень. Мен анда бик ошады, мен беренче тапкыр күрәм бу егетләрне. Мен уйлыйм, булар вообще сезнең сезонның зур фаворитлары. Менә яратып карадым, бик ошады. Алар бөтенесе дә менә төрле. Берсе ябык, берсе таза. Берсе матур, берсе минем кебек. Егетләр, уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур итеп. Рәхмәт бик зур. Дуслар, котлыйбыз. Импровизациядә күрешәбез. Озатабыз сәхнә артына. Һәм инде моның белән безнең сәламләү бәйгесе тамам. Дуслар, импровизация бәйгесен башлап җибәрәбез. Барлык командаларны сәхнәгә чакырам.
Импровизацияға көшеміз. Достар, импровизацияның исемі қызық хәл. Жюри ағзалары бір-бір артлы шығалар сәхнәгә. Біз ниндидер қызық хәлгә сезне шумдырабыз. Һәм инде шул қызық хәлнең сезнең җөмлә була, ниндидер сүз. Менә һәм инде шул җөмләгә, шул қызық хәлгә командалар ниндидер комментарий әйтергә тиеш. Кемнең комментарии иң қызық һәм күлке була, шул җиңәчәк. Башлыйбыз импровизацияны. Қызық хәл, киттек. Һәм инде беренче булып сәхнәгә Иптәш Байрамовны чакырасы килә. Сирин, әйдә сәхнәгә. Алкышлыйбыз. Сирин, син хәзер табиб. Һәм инде синең җөмләң әзерме? Әзерме? Менә шулай. Әйдәгез. Так. Бу инде безнең Саба районы, Саба егетләре, киттек. Әзерме? Мен что-то передумал вакцинироваться. Вакцинироваться? Әйе. Крәшеннәр. Кольщик. Әзерме? Кольщик. Накали мне купола. Клизма сиңа, брат, клизма. Ну, крәшеннәр командасы, купола, как бы, логика бар. Так, Мамадыш. Әзерме? Повезло, что сіз ветеринар. Менә минем этебез. Рәхмәт бик зур. Менә. Крәшеннәр, әйдәгез тагын бер тапкыр, дубль 2. Әзерме? Сынычы бабай, әйдә уколсыз гына. Монсы қызық болды. Аны білесің нәрсесі бәзек? Нәрсе? Крешін малайсын нөтшіге күйіп. Саба. Әзерме? Сиреневый, охры корпоратив хам закодируюсь. Сирин, рәхмәт бик зур. Илнас Сафиуллин, шақырабыз сәхнәгә. Әйе. Әлбәттә инде алкышлыйбыз. Илнас, синең ситуация, син мунчада. Мунчада һәм инде сорау шундый, кем шаба? Кем шаба? Кем шаба, әйе. Ярый, таныш ситуация. Әйе. Так. Кем шаба? Без шабабыз. Так, Саба. Кем Саба? Кем шаба? Сез. Яхшы. Әйбәт. Яхшы. Тагын бер тапкыр Саба. Кем шаба? Мен шишен. Шишенегез. Башта сез. Сездән соң. Крәшеннәр. Кем шаба? Мин шабам. Күрәм. Әзерме? Кем шаба? Шаба түгел, Саба, Саба. Гафу итегез. Нормально. Давам итәбез. Өченче булып Лилия Хайруллинаны чакырабыз сәхнәгә. Лилия, син сатучы. Син сатучы, һәм инде синең җөмләң берәр нәрсә ашадымы? Дип сорыйсың КВНщиклардан. Әйдәгез, крәшеннәр. Берәр нәрсә ашадымы? Фейковый туй уйнарга берәр пиджак булмас микән? Так, ярай. Саба. Берәр нәрсә ашадымы сезгә? Хәерче. Яхшы. Крәшеннәр. Берәр нәрсә ашадымы сезгә?
Сіз шалығыз. Рахмет. Так, Бір мама. нәрсе ашады ма? Илназ белән Мончада ашады. Яхшы булды бу, мамадыш. Бірер нәрсе ашады ма? Ну, шады, Лилия, ничего дейм соң, шады, все шады. Так, тағын бар ма вариантлар? Минемше қызық вариантлар болды. Лилия, зур рахмет. Давам итәбез һәм инде сәхнәгә Ленарияны шақырабыз. Ленария, син безнең турист. Англиядан келген турист. Син безнең Англиядан келген турист. Һәм инде Татарстан буйлап йөрисең, һәм синең шундый сорау. Нәрсә сезнең монда карарга була? Сәлам. Нәрсә сездә монда карарга була? Салават Фатхудиновны зоопаркын қарап була. Рәхмәт. Яхшы, яхшы. Әлбәттә бу инде шундый тонылган урын. Да. Так, крәшеннәр. Сәлам. Нәрсә сездә карарга була? Элвин Грейнің концертын қарарға була иде. Яхшы. Крәшеннәр. Афарин. Мамадыш. Хәерле көн. Нәрсә сездә карарга була? Тәбризнең биографиясын, короче, 87 жылдан олап, ол қазір ничә демей, қазір ничә ел эшләмей. Тағын бар ма вариантлар, достар? 1, 2, 3, 4, 5. Вариант булмаса, Ленарияга зур алкышлар. Рәхмәт. Шақырабыз сәхнәгә Айвазны. Айваз, син үзеңне уйныйсың. Айваз Садыров ролендә син хәзер. Камео. Һәм инде синең шундый җөмлә. Тәртип FM радиосына яңа тапшыру кирәк, тәкъдим итегез. Менә шундый җөмлә, әйдәгез. Менә синең студия. Так. Ара безнең студия бит буймы? Юк, у Татар радиосыныкы. Крәшеннәр. Исәнмесез. Безнең тәртип радиосына яңа тапшыру кирәк. Крәшеннәрдән берәр вариант булмасмы? Хайырлы иртә, Австралия! Пока. Яхшы? Так. Яхшы. Әлегә ярый. Бу комплиментарный мәзәк дип атала бу. Әйе. Аксаба. Безнең тәртип радиосына бер тапшыру кирәк әйбәт кенә. Бармы берәр вариант? Сабаларда шуны тәкъдим. Син, мин һәм Илназ киттек Мончага. Рәхмәт. Всё. Қызық түгел тема. Бітті. Тәртип радиосына тапшыру кирәк. Булышып җибәрегез әле. Айваз абый, җиткәрегез әле халыкка, пожалуйста. Анда Түбәнеш Фания апай үгез суйганы 1,80 сумнан ди. 63 саннарына бетүче телефонга шалтыратсагыз була. Рәхмәт, Айваз. Зур рәхмәт командаларга. Әйдәгез алкышлар бирик. Импровизация бәйгесе тәмам. Менә бу 3 районнан, менә бу 3 командадан койсысы чыга ярым финалга. Сезгә сөйләшеп алырга вакыт кирәкме? Безнең монда хәзер 2 команда. Әйдәгез, дуслар. Жюри әгъзалары әзер. Сезгә сүз Иптәш Байрамов. Серин, әйдә башла. Мен біріншіден рахмет айтам сізге. Үшігізге де. Үш командаға да достар айдағыз. Қолларны шабық әлі тырыштылар, бұлдырдылар. Күлдік, сүйіндік, малатсы. Біз енді бір нәтижеге келдік. Шулай бет, қойсы команданың шушы ойыннан тур иттеріп айтсаң де үйге қойдып кетесін белгіледік. Вот. Но шулай да нәрсе айтасы келе. Меңа өзіме бек ұшады.
Енді Рамил көпме шақырғаның болды. То бір сәбәп табып келмей қалады. Міне бүгін неге келгеніме сүйініп отырам. Нәрсе айтасы келем. Мен бек көптеннен енді міне Мамадыш командасын яратам. Қайда ғана көрмей мен аларны, алар har вақытта шондайлар енді. Теге 3 күн бәйрәм итәләр дә киләләр алар аннан соң. Анасын Казанда бір 5 күн бәйрәм итәләр, по-моему. Бик ошыйсыз егетләр, ну, шәккенә бүген алҗаганрак күренәсез инде. Нәрсә дип әйтим? Минем хатыным Али апагыз әйтмешли, ул инде миңа һәр иртә шулай әйтә. Менә барысы да шада, ну чуть-чуть кенә җитмәде. Керәшеннәргә зур рәхмәт. Собалар, сез вообще молодцы. Күренеп тора, менә киләчәк, булачак җитәкчеләребез үсеп килә. Яңа очрашуларга кадәр рәхмәт. Минем дә шулай ук рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бик күңелле булды. Кич буе елмаеп утырдым, кәефләрне күтәрдегез. Минекен генә түгел, бөтен кешенекен дә дип уйлыйм. Һәм инде кем төшеп калуына карамастан, минем уйлавымча кайгырырга кирәк түгел, бу киләчәктә тагын да үз өстеңдә эшләп, тагын да зур үрләргә ирешү өчен стимул. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә шушындый матур уен күрсәткәнегез өчен. Һәрберегезгә, барыгызга да уңышлар телим чын күңелдән. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Лилия. Мин тулайым алганда килешәм һәм кушылам минем коллегалар сүзләренә, фикерләренә. Минемчә, мин бүген күрдем менә безнең татарның бар Сабан туе, бит. Керәшен дусларыбызның бар Питрау дигән бәйрәме, бит. Бүген менә шундый юмористик, шундый комедияле, матур, интеллектуаль Питрау Сабан туе булды. Менә шул, рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Илназ. Ленария. Төбәкләрдә Рамил һәм командасы белән без бит инде шулай ук татар КВН лигасын үстерәбез. Һәм әлбәттә мин бүген бик шатланып утырдым, чөнки на контрасте башка төбәкләр белән татарча фикерлиләр, татарча уйныйлар рәхәтләнеп, чыннан да бүген бик рәхәт булды. Менә Әстерхан, Себер якларын урап кайтканнан соң барысын да тотып кочаклыйсы килә. Һәм инде бергә таба да тагын да күбрәк шулай уенны үстерергә насыйп итсен. Рәхмәт командаларга. Рәхмәт бик зур, Ленария. Шуннан да ул шулай, без Әйдә Шаярд белән Рәсәй буйлап киттек. Инде Саратовта, Екатеринбургта, Астраханда уеннар үткәрдек. Безнең авылда Мәскәү, Новосибирск, Уфа һәм менә шул шәһәрләрдә җиңгән командалар август аенда Казанга килеп, бөтен дөнья татар форумында шундый супер кубок үткәрәбез. Һәм инде менә география зурая. Бик зур рәхмәт конгресска һәм безнең бөтен дөнья татар яшьләре форумына. Айваз Садыров. Айваз. Менә инде ничәнче ел рәттән без шушы матур татар КВН-ны, хәзер инде Әйдә Шаярд дип аталучы күркәм уенны күзәтәбез. Әлеге уен инде күптән уен дигән теге терминнан өстен чыкты, чөнки монда чын мәгънәсендә зур гаилә. Гаиләнең була шатлыклары, кайгысы даими. Һәм менә монда чыннан да уенда күренеп тора инде. Шушы уенны менә еллар буе күзәтүчеләр һәрвакытта да сентименталь моментлар була, елмаюча моментлар була. Һәм менә ахырдан кызганыч, ничек кенә авыр булмасын, уенның шундый мизгеле килеп җитә. Кайсыдыр команданың күзләреннән яшьләр килә, кайсыдыр киресенчә алдагы уеннарының уңышларына сөенә. Шуны гына әйтәсе килә, инде җимгаклап, хәзер мин шушы урында бит кайсы командалар чыкканын әйтергә тиеш. Мин әйтмәсәм дә монда инде аңлашыла булса кирәк. Бар яшь командалар, өмет баглаган командалар, бар инде еллар буе уйнаган командалар, чемпионлыкка ирешкән командалар. Шуңа күрә хөрмәтле Ленар, хөрмәтле Биш бармак. Шушы урында миңа калса, сез инде узган елны чемпион булдыгыз. Миңа калса, бернинди үпкәләүсез, бернинди виждан газапсыз сіз алдагы яшь командаларга да мөмкинлек бирә аласыздыр чемпион булырга. Сез инде чемпион икәнегезне расладыгыз, шуңа күрә горур рәвештә чемпион булып, без сезнең белән саубуллашабыз да. Алкышларны юллыйк әле Биш бармак Мамадыш командасына. Саба һәм керәшеннәр алга.
Рәхмәт. Крәшеннәр җыелма командасы, Саба егетләре, ярым финалда алкышлыйбыз. Дуслар, шуның белән безнең ширек финал ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!